3 яши Газинур баксага кинәнеп йөри. Бындагы апайдар шигырь укуымды ярата, төрле уендар менән әүрәтә, ди малай. Тик тормас зирәк Газинурдагы кебек Ләйсән балалар баксаһында тәрбияләнгән һәр баланың вакыты көн һайын файдалы һәм күңелле үтә. Күмәк балалы гаиләләрдән балалар күп йөри. Әсәләре аталарына бик зур ярдәмдер дип уйлыйм. Йөрөтүндәр менә пандемия аркаһында быелгы елда балалар әзрәк йөри инде, яртыһы гына. Безнең балалар баксаһында 94 бала быелгы елда тәҗрибәле тәрбиячеләр эшләгән аркаһында безнең балалар күп нәмәгә өйрәнәләр. Мәктәпкә әзерлек төркемендә мәктәпкә әзер булып баралардыр дип уйлайбыз. Ата-әсәләр дә бик зур ярдәмен күрсәтәләр. Улар балалар менән байрамдарга әзерләнүдә ярдәм итәләр. 100-гә якын баланы 7 педагог карай. Әсә телендә матур, фәһемле дәресләр алып бара. Музыкаль итәкче Гөлнара Сәфәргали кызы Исән Дәүләтова ла күңелләрен күреп, уларда көндә йырлата ла, бейетә лә. Йөзләре кояш кебек балкый, шат, бәхетле. Күренеп тора, балалар бында үзләрен өйдәге кебек хис итә. Иҗатка, дөньяны танып белергә өйрәнә. Светлана Галиуллина, Эдуард Гайнанов, Елайыр районы.